Сәлем дуслар, чираттагы сәгатебезне башладык. 5-10 минут. Бик кызык темага сөйләшә башладык бит әле булса, бүген безнең дөнья күләмендә билгеләп бетерүче тонык күзләр микән ул? Тынган күзләр микән? Менә инде үзем дә шикләнә башладым. Әллә бутала башладым шунда дигәндәй. Әйтәләр бит әле дуслар. Артык күп уйласаң, шул уйлар бөтереп ала да һәм аннан чыгып китүләре авыр диләр. Менә бүгенге көн, бүген день мутных глаз дигән сүзне без инде үзебезчә аңладык, үзебезчә монда аңлатмалар бирә башладык. Хәерле көннәр, Фаил, тынык һәм тынган. Бу очракта икесе гел ике әйбер бит дип юллаган радио тыңлаучыбыз. Тынык ул сизелер-сизелмәс, төссез чәчрәп тормый торганны аңлата. Тынган киресенчә дип уйлыйм. Дөнья булгач икесен дә күрергә туры килә инде дип юллаган радио тыңлаучыбыз 4390 абоненты. Рәхмәт сезгә. Хәерле көн, Фаил дигән чираттагы радио тыңлаучыбыз, күзләрнең тоныклыгы ансы тумыштан инде. Тынган күзләр белән я ачу нәфрәттән, я мәхәббәттән була дип, менә шулай үзенең ачыклыгын керткән чираттагы тыңлаучыбыз. Зур рәхмәт дуслар. Мин дә менә бу сүзне хәтта тәрҗемәгә куеп караган идем. Анда булганчы күзләр дип тә чыкты, болытлы күзләр дип тә чыкты. Сез ничек уйлыйсыз бу уңайдан дуслар? Языгыз,